Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда сезнең өчен мин Алина Хисматуллина эшлим. Хәерле кич. Чаллыда бакчаларга бушлай йөрү өчен талоннар бирелә башлады. Тик бүген алар кемгәдер җитми калды. Ни өчен? Республикабызның 2 мәктәп укучысы Италиядә үткән математика олимпиадасында җиңү яулады. Чаллы кызы белән Мәрьям Файрушин очрашты. Иң яхшы татар малае һәм татар кызы кемнәр алар? Бәйге нәтиҗәләре безнең сюжетта. Чаллыда бакчаларга бушлай йөрү өчен талоннар бирелә башлады. Малар ташламалы категорияга күрүчеләргә каралган, әмма бүген талоннар кемгәдер эләкмичә калды. Сәбәпләрен безнең хәбәрчеләр ачыклады. Әле талоннар тарата башлаганчы ярты сәгать вакыт бар. 28-нче мәктәп янында зур чират җыелган. Күңелсез хәл. Олы яшьтәге кешеләр хәтта төрткәлешә дә башладылар. Тихо, не давите, все по очереди идут. Там места мало, ну куда вы лезете, люди? Сатакарут книжкаларын, манибуларны, пенсионныйларны, манибуларны, не через копейка череп кадрга кирәк. Но зачем, у них ведь компьютер есть, все есть. 4 рубля, одна копия, ксерокопия стоит. Это сколько надо документов, сколько надо нам денег отдать. И еще в этом году еще снилось это сделать. Зачем, совершенно не знаем. Белгечләр әйтүенчә, копиялар хисап өчен кирәк. Ансыз талоннар бирелмәячәк. Һәрбер ташламалы категорияның үз документлары. Неработающие пенсионеры должны принести 4 документа. Садоводческая книжка, трудовая книжка о том, что он не работает, третье, СНИЛС вот нужен и пенсионное удостоверение. 4 документа, которые я перечислила. Узган еллардагы кебек үк бакчаларга йөрү өчен шәһәр казнасыннан 15 миллион сум акча бирелгән. Ул 14 мең кешегә исәпләнә. Һәр кешегә айга 6 талон, я дача сезонына 30 талон. Талоннарны 1 июньгә кадәр алырга мөмкин. Эш көннәрендә 13 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр, 2 шимбәдә 21 һәм 28 апрельдә 8-дән 12-гә кадәр. Игътибар 30 апрель, 1, 2, 9 май ял һәм бәйрәм көннәрендә талоннар бирелми. Бакча сезоны 1 майдан керә. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәр прокуратурасы халык күпләп йөри торган объектларны тикшерүне дәвам итә. Бу көнгә 37 бинаны караганнар инде. Нәтиҗәдә 26 административ эш кузгатылган, кимчелекләрне бетерергә 37 хат җибәрелгән. Челнинский известия газетасы хәбәр итүенчә, Иллюзиум кинотеатрында зур җитешсезлекләр бар. Җитәкчелек аларны төзәтү турында акт төземичә генә бинаны вакытлыча ябырга булган. Прокуратура шулай ук 54-нче комплекстагы автозаводец спорт сәламәтләндерү комплексын вакытлыча эштән туктату өчен судка мөрәҗәгать иткән. Тикшерүләр дәвам итә. Беренче автомобиль юлында яңа светофор куела. Ул Орлов бөҗрасыннан 500 метрда Казанга бару ягында булачак. Бу юл һәлакәтләрен киметү максатыннан эшләнә. Шулай ук Яшел Үзән, Мамадыш, Алабугай районнарында да федераль юлларда яңалык көтелә. М7 Волга трассасындагы аеру полосаларында 15 километр арада барьер коймалары урнаштырылырга тиеш. Кагаз тапшырып, агач я куак үсентесе алырга була. Мишалы Бөтен Россия экология акциясына кушылды. Анда катнашу өчен ким дигәндә 17 килограмм кагаз җыярга һәм бу хакта ВКонтакте төркемендә Круг жизни бүлегенә язарга кирәк. 25 апрельгә кадәр катнашсагыз, агач үсентеләрен май аенда ук утыртырга була. Мондый акцияләр кешеләрне чүп-чарны зыянсыз итәргә өйрәтә. Алга таба оештыручылар пластик җыюны да күздә тота. Бүген безнең редакция хезмәткәрләре дә макулатура тапшырдылар. Без журналистлар булгач безгә язарга күп туры килә, кәгазь күп тотыла. Әмма мин үзем тырышам аның берсендә ташламаска, җыеп барга һәм кулланган кәгазьләрне тапшырырга кирәкле урынга. Россия җыелма командасы Италиядә узган Европа математика олимпиадасында беренче урын яулады. Бу олимпиада махсус кызлар өчен 7нче тапкыр үткәрелде. Россия командасында 4 укучы кызның икесе Татарстаннан, Казан һәм Чаллы шәһәрләреннән. Икенче урынны АКШ һәм Румыния кызлары бүлеште. Барлык олимпиадада 52 илдән 195 укучы катнашкан. Хәбәрчебез Мәрьям Файрушина алтын медаль яулаган Чаллы кызы белән танышты. 26-нчы гимназияга керү белән күзгә матур стенд ташлана. Анда математика укытучысы Баев Любовь һәм халыкара Европа математика олимпиадасы җиңүчесе Телешева Элина сурәтләнгән. Я пошла в сестру по ее стопам, потому что она занималась математикой, и, соответственно, это привило мне интерес к математике. Профессионально, так скажем, математикой занимаюсь с 5 класса, потому что я езжу в математические лагеря именно с этого времени. Вот. В классе у Баева Любовь Владимировна начала заниматься с 6 класса, и тогда я начала проходить более серьезные темы математические для решения олимпиадных задач.
Олимпиада 2 турлы булды. Һәр турның дәвамы 4,5 сәгать. Һәр турда 3 мәсьәләне шишәргә кирәк иде. Элина әйтүенчә, мәсьәләләрне шишкәндә бернинди кыенлык та булмады. Тик дулкынлану хисе генә булды, ди ул. Сегодня я бы хотела, чтобы вы обратили внимание на решение вот первой задачи по этой карточке. Элина Италиядан кайтырга өлгермәде, инде бөтен Россия математика олимпиадасының йомгаклау этабында катнашырга әзерләнә башлаган. 11-нче Б сыйныфының җитәкчесе Тамара Галимова сүзләренә караганда, Элина бик мөстәкыйль һәм талантлы кыз. Ее щедро одарила природа, и в этом году мы увидели, как ее одаренность взяла самую высокую ноту, скажем так. Я очень люблю Элину и верю в то, что это будет не просто успешный человек лично для себя, но успешный человек для страны. Гимназияны тәмамлаганнан соң Элина Мәскәү Милли тикшеренү университеты югары икътисад мәктәбе гамәли математика һәм информатика факультетына керергә ниятли. Мәргән Файрушин, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Туган як тарихы һәм бүгенгесе Мишалда шул исемдәге 8-нче бөтен Россия фәнни гамәли конференциясе уза. Ул Ишаллы тарих туган якны өйрәнү музееның 45 еллыгына багышланган зур чараларның берсе. Конференцияда Татарстан, Россия шәһәрләреннән, шулай ук Беларусь һәм Казакъстаннан вәкилләр катнаша. Алар төбәкләрдә туган якны өйрәнү һәм туризм үсеше буенча фикер алышалар. Программада фәнни чыгышлар, Ишаллы музеена һәм тарихи үзәк урамга экскурсияләр каралган. Сегодня я впервые посетила вообще набережные Челны и Татарстан, конечно же. Конечно, у меня положительные эмоции вообще, и мнение сложилось об этом городе и об этом музее. Музей интересен, особенно экспонаты такие старинные, и хорошо показана история набережных Челнов. Бүген Ишаллыда иң яхшы татар малайын һәм татар кызын сайладылар. Әлеге матур бәйге мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында уза. Быел сайлап алу турында 121 кыз һәм малай катнашкан, жюри шулар арасыннан 10 иң дигәннәрен билгеләгән. Шәһәр балалар һәм иҗат йортыннан хәбәрчеләребез сөйли. Бүген балалар һәм иҗат йорты Умарта күчесе кебек. Кызлар матур милли киемнәрдән, малайлар костюм галстуктан. Менә татар малае, татар кызы бәйгесенең йомгаклау өлеше башланачак. Үзәллеген синең сокланырлык, туган җирем, Татарстаным, милләтемнең рухи бакчасында сайрар былбыл кебек бу җаным. Бәйге быел 10-нчы тапкыр уза. Татар малае, татар кызы исемен алу өчен шактый көч куярга кирәк. Төп шарты балалар татар телендә, ана телендә иркен аралашырга, бик күп халык авыз иҗатын белергә, җырга, биюгә оста булырга тиешләр. Аларның ниндидер үзләренең яратып шөгыльләнә торган һөнәрләре булырга тиеш. Иң сәләтле, иң күркәм 5 кыз һәм 5 малай зур сәхнәдә жюри һәм тамашачы хозурында. Бу инде зур җиңү. Алар безнең милләтебезнең киләчәге, телебезне татар мәдәниятен алга алып барасы кешеләр. Һәммәсе дә иң яхшы дип атарлык. Нәтиҗәдә иң яхшы малай исемен 1-нче балалар бакчасыннан Азат Ихсанов, иң яхшы кыз исемен 49-нчы бакчадан Әдилә Гатина алалар. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Казанның IT-компаниясы татарча интерфейслы телем дигән яңа мессенджер чыгарачак. Бу Telegram, WhatsApp сыман хатлар һәм медиафайлар алмашу мөмкинчелеге бирә. Әлегә аны җитештерү эшләре башланып кына килә, беренче чыгарылыш исә киләсе елның маена күздә тотыла. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә хәерле кичләр теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз.